Сәлам, дуслар! Без хәзер Истанбулда һәм аның нәкъ йөрәгендә Солтанахмет мәйданында торабыз. Минем артымда бөек Айя София мәчете. Бу шәһәрдә татарның бөек шәхесләре Садри Максуди, Йосыф Акчура, Гаяз Исхакый яшәгән, иҗат иткән һәм хезмәт иткән. Аларның каберләре дә Истанбулның ике зиратында урнашкан, Эдерне Капы һәм Зинҗирле Көедә. Бөекләребезнең каберләре бүгенге көндә карауга мохтаҗ. Ни кызганыч, кабер ташлары каралып беткән һәм аларны тәртипкә салырга кирәк. Без бу хәл белән килешмибез һәм аны үзгәртергә телибез. Бүген Садри Максудиның вафат булуына 65 ел. Шул уңайдан без зиратларга барачакбыз, каберләрне тәртипкә салачакбыз һәм сезгә барысын да күрсәтәчәкбез. Менә без Эдерне Капы зиратына килдек. Биредә Гаяз Исхакый белән Йосыф Акчураның каберләре урнашкан. Гаяз Исхакыйның каберенә килеп җиттек. Менә шушы мәрмәр ташны каралган хәлен агартырга телибез. Менә без Гаяз Исхакыйның ташларын агарту эшләрен тәмамладык. Хәзер э, Йосыф Акчураның каберенә күчәбез. Менә Йосыф Акчураның кабер ташы янына килеп җиттек. Хәзер аның эшләрен башлыйбыз. Хәзер без Зинҗерлекүе зиратына барабыз. Без хәзер Зинҗерлекүе зиратына килдек. Монда Садри Максуди һәм аның хатыны Камилә ханымның каберләре урнашкан. Менә без Садри Максудиның каберенә дә килеп җиттек. Хәзер чистарту эшләрен монда эшләячәкбез. Садри Максудиның кабере хәзерге вакытта менә шундый хәлдә. Ак мәрмәрләр. Менә бу мәрмәр, менә бу кара таплары бетәчәк. Чип-чиста булды хәзер, аппак. Кабер ташлары агарту эшләре тәмамланды. Ярдәм иткән барлык милләттәшләребезгә рәхмәтебезне белдерәбез.